Әйе, хак сүзләр шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Бүген халыкка мәгънәле милли рухтагы җырлар тансык. Яңа татар җыры бәйгесе нәкъ менә шуны төп максаты итеп алган. Конкурсны Татарстан президенты ярдәме белән Мәдәният министрлыгы һәм Вахапов фонды оештыра. Бу җырчылар конкурсы түгел. Бу авторлар конкурсы. Без бүген конкурста җиңеп чыккан җырларны һәм аның авторларын бүләклибез. Әмма ләкин, сезнең сорауда җавап та бар. Без шул ук вакытта җырның беренче башкаручысын да дипломнар белән, бүләкләр белән билгеләп үтәбез. Чараны Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, президент каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов ачып җибәрде. Ул бәйгедә катнашучыларга Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның сәламләвен җиткерде, үзенең теләкләрен дә ирештерде. Безнең менә шушындый җырлы, моңлы халкыбыз бар икән, әлбәттә, ул халыкның киләчәге, аның теленең дә киләчәге бар. Әлеге конкурс игълан ителүгә үк иҗат әһелләре арасында зур кызыксыну тудыра. Катнашырга теләк белдереп Татарстаннан кала Россия төбәкләре. Шулай ук Чехия, Италия, Швециядән да гаризалар килгән. Барлыгы 347 эш. Бүген пирамида сәхнәсендә шулар арасыннан сайлап алынган 28 җыр яңгырады. Конкурсның бүләкләү фондына килсәк 2 миллион 300 мең сум. Җиңүчеләр иң яхшы аранжировка, иң яхшы балалар җыры һәм иң яхшы татар җыры дигән 3 номинациядә бүләкләнде. Халыкка иң беренче махсус премияга лаек булган җырлар тәкъдим ителде. Барлыгы 5 җыр. Торналар авазы җыры авторлары Инсаф Хабибуллин, Фәнәвис Дәүләтбаев, шулай ук әлеге махсус премия лауреатлары. Үтә торган җырлар булса, ул яшьләрне җәлеп итеп, ул үзенең татарлыгын онытмаячак беләчәк, шушы җырлар белән үзенең татар телен онытмаячак дип әйтергә кирәк инде. Бөтен дөнья татар конгрессының махсус премиясе лауреатлары да билгеләнде. Барлыгы 3 җыр. Италиядән Рафис Хөснетдинов һәм Башкортстаннан Дилә Булгакова иҗат иткән гөнаһлардан беркем азат түгел. Швециядән Гөлүзә Зияддин һәм Татарстаннан Сания Әхмәтҗанова язган Әткәй гармуны җырлары һәм Башкортстаннан Флёра Шарипова, Чехиядан Кыям Курмакаев тәкъдим иткән Күгәрчен белән Сандуга җыры. Ул инде бик тирән мәгънәле, ул безнең милләтебез турында, татар телебез турында, читтә яшәгән татарлар турында, ничек алар тилмереп, татар теленә, татар җирләренә тилмереп яшиләр, менә шундый тема, актуаль тема. Инде төп номинацияләр. Иң яхшы аранжировка номинациясендә 3нче урында 2 автор. Илмир Әсхәмов һәм Альберт Зияддинов. 2нче урында Нияз Вәлиев, ә 1нче урында Рәсим Фасихов. Иң яхшы балалар җыры номинациясендә шулай ук 1нче, 2нче, 3нче урыннар билгеләп үтелде. Иң яхшы татар җыры номинациясендә дә 3нче урынга 6, 2нче урынга 5 җыр лаек дип табылды. Гөлназ Закирова кие Татарстанның халык шагыйре Роберт Миңнуллин сүзләренә иҗат ителгән "И йөрәгем" җыры һәм "Татар алга" җырының авторлары Артур Исламов белән Булат Ибраһимов 1нче урында. Татар алга, яңа татар җыры алга. Шунысы мөһим, бу дәвамлы проект булачак. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан.